Чираттагы кытлау хатыбыз Иске Кулатка районы Югары Тереш кавылыннан килде. Бүген үзенең алтын юбилеен 50 яшь тулу көнен якташыбыз Хамзин Фәрит Фейзрахманович каршылый. Аны әлеге гомер бәйрәме белән ихластан әнисе Камилә Сафиулловна, сеңлесе Фәридә, тормыш иптәше Радик, уллары Раил, Рәшид, киленнәре Гөлнара, оныклары Салават, энесе Фатих, тормыш иптәше Гөлнара, уллары Илнар, Илдар, сеңлесе Лилия, тормыш иптәше Азат, кыздары Ләйсән, киявләре Азат, оныклары Булат һәм барча туганнары да котлыйлар. 50 яшьлек юбилейга җиткәч, ир-атлар уфтанып, ярты гасыр гомер кичердек диләр. Тик бу безнең Фәриткә кагылышлы түгел. Салават абыйның җырындагы сыман, инде шул кадәр яшьләр булса да, күңеле мәңге 18дә аның. Әйе, дәртле, тормыш сөючән, тырыш, акыллы гаилә башлыгы, булдыклы ир, чын мәгънәсендә туган һәм дус, шул ук вакытта рәхимле бала да була белә ул. Бүген аны 50 яшьлек юбилее белән котларга керешер алдыннан чын күңелдән мәңге яшь булып калуын телибез. Без аны чын күңелдән яратабыз һәм бар эшендә дә бары уңышлар теләп калабыз. Хатының Рәмзия белән тигез, өлфәт мәхәббәттә матур гомер кичереп, 2 балагыз бәхетенә күмелеп яшәгез. Уза гомер агым судай, узганын да сизмисең. Гомер буе гел аклыклар эзлисең дә эзлисең. Ярты гасыр шигенә дә бик тиз килеп җитәсең. Язмышыңнан гел яхшылык, бәхет, шатлык көтәсең. Апа, абый, энесенең ул яраткан туганы. Инде хатыны өчен уңганы һәм булганы. Ир баш диләр, хатын муен, тормыш шулай корыла. Муен каякка борылса, баш та шунда борыла. Гаилә дигән зур дәүләтне син хөрмәтләп яшисең. Кирәксә сүзең бик туры, кирәк икән дәшмисең. Гаилә дип, балалар дип һич кызганмыйсың кешен. Иң кадерле булсаң иде үзең дә алар өчен. Туганнар белән без сине бик тә хөрмәт итәбез. Чын күңелдән бәйрәм белән бер тәбрикләп үтәбез. Сыналсаң да сыгылмадың, әле дә син бик матур. Тормыш җилләре каршында горур булдың һәм батыр. Дилбегәне тарта-тарта талмасын иде кулың. Гел таянышың булсыннар яраткан 2 кызың. Кытлы булсын юбилеең, авырмыйча гомер ит. Бу шигырьне гаиләбездән бүләге дип кабул ит. Хәвеф-хәтәр, бәла-каза сезнең өйне тапмасын. Шир сырхау дигән зәхмәтләр капкагызны какмасын. Оныкларың бик күп булсын, оныкчыкларың тусыннар. Барысы да сине яратып, хөрмәт итеп торсыннар. Кайгыда да, шатлыкта да бул игәле гел бергә. Безнең туганлык җепләре өзелмәсен гомергә. Кадерле Фәрит абый, бар якыннарыгызның теләкләрен берләштереп, бүләккә алар соралуы буенча җыр юллыйбыз. Бәхетле булыгыз.
Бергәләп сөйләшеп, утырыйк гөрләшеп, җырлап биеп яраткан көйгә. Туган көнне безгә бүләк иткән өчен рәхмәт яусын әти-әнигә. 50 яшь бигәздә бик күптә шикелле, гомернең яртысын үткәнсең. Калган гомеремдә тик сиңа Ходаем бәхетле елларны өстәсен. 50 яшь бигәздә бик күптә шикелле, гомернең яртысын үткәнсең. Калган гомеремдә тик сиңа Ходаем бәхетле елларны өстәсен. Юбилейлар җитә, димә гомер үтә, болытлар аткандай атылып. Шушы матур истәлекле якты көннәр калыр без сөйләргә сагынып.